Күңгел деген түшінче бар. Кемнер көрген күңгел китеген. Шулар білейінді, шулар күрә. Кем яшәгән җирдә интегеп. Ятиме әби, ятим бабай, һәм шулай ук ятим балалар. Күңгелләре китек булганга, гел яман су булып калалар. Бер кем таләп итә алмый инде, елмайырга мәҗбүр итә алмый. Китек күңгел ятим балачак белән, хатирәләр ерак китә алмый. Бары үкенеш, бары сагыш кына басып ала китек күңгелне. Әмма җиргә бәхет өчен туган. Күңгел бөтен булса күңелле. Күңгел китекләрен ямап булса, җылы сүзләр белән давалап. Күңгелдәге китек бетәр иде, язмышлар да алса баралап. Язмышлардан алса баралап. Автор Илнур Галимова.